Hayırlı isemiz hürmetli kollegalar, Qozan Federal Üniversiteti'nin Filologiya һәм мәдәният туры багланышлар институтына һәм Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбенә 2022 елга кабул итү кампаниясенә багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез. Һәм безнең бүгенге спикерлар Рәдәф Рифкат улы Җамалетдинов, КФУның Филология һәм мәдәният туры багланышлар институты директоры, Шамил Мөхәммәд улы Садыйков, Татмедиа акционерлар җәмгыяте генераль директоры, Рамиль Хамит улы Мирзахитов, КФУның Филология һәм мәдәният туры багланышлар институты деканы, шулай ук Данис Фәнис улы Шакиров, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе. Рәдәф Рифкатович, иң беренче булып сүзне сезгә тапшырам. Институтка кабул итү кампаниясе хакында, аның үзенчәлекләре һәм билгеле иң мөһиме бюджет урыннары турында да сөйләп китсәгез иде. Бик зур рәхмәт, хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Мөмкин булса, мин беренче сүз татар телендә әйтермен, аннары рус телендә дә мәгълүмат бирәмен, чөнки алдан ук рус телендә дә мәгълүмат кирәк булыр дигән сорау күтәрелгән иде. Безнең инде бүгеннән 20 июньнән кабул итү кампаниясына старт бирелде. Ел сайын, хәтерләсәгез, 20 июньдә башлана яшьләрдән, абитуриентлардан документлар кабул итү, һәм ул 25 июньгә хәтле дәвам итәчәк. Нигездә 25 июньгә дип ассызыклап үтәсем килә, чөнки кайбер программаларга Рамил Хәмитович әле ул моментларга тукталыр. Документларны без бары тик 15 июльгә хәтле генә кабул итәбез. Әтиәниләр һәм абитуриентларның колагына инде мин менә бу фактны шулай ук аерым салып куясым килә. 20 июня традиционно стартует приемная кампания «Высшие учебные заведения» нашей страны. Казанский федеральный университет не исключение. Мы тоже сегодня начали прием документов. Если взять наш Институт филологии и межкультурной коммуникации, мы в этом году будем принимать на 465 бюджетных мест, и примерно настолько же мы запланировали и внебюджетный прием. По сравнению с прошлым годом, это на 5 мест больше. В прошлом году нам было выделено 460 мест. В разрезе бакалавриата магистратурой на программы бакалавриата нам выделено 310 бюджетных мест, на программы магистратуры 90. И у нас еще есть очно-заочная форма обучения. Это прежние времена называлась вечерняя форма. На очно-заочную форму нам выделено 65 бюджетных мест. В разрезе программ при необходимости я готов ответить на ваши вопросы. Еще несколько цифр. Всего в этом году в Институт филологии и межкультурной коммуникации мы принимаем на 35 программ. Из них 13 программ это программы магистратуры и 22 программы бакалавриата. Среди новых программ, которые объявлены на этот год, программы магистратуры, это такие программы, как русский язык и литература в пространстве мировой культуры, арт-педагогика и цифровые технологии. И бакалаврские программы, это такие программы, как вот родной татарский язык и литература и русский язык, реклама и связь с общественностью, копирайтинг и бренд-коммуникации, изобразительное искусство и иностранный язык в полилингвальной образовательной среде, музыка и иностранный язык в полилингвальной образовательной среде. Следующая новая программа у нас называется «Русский жестовый язык. Теория и практика перевода». То есть мы с этого года начинаем подготовку и сурдопереводчиков. А также относительно новая программа. Мы 3-й год объявляем набор на эту программу. Она называется «Прикладная филология, татарский язык и литература, журналистика». Еще один момент, на который я тоже хотел бы обратить ваше внимание. В самом начале я сказал о том, что традиционно документы мы начинаем принимать 20 июня, и
продолжаем прием документов до 25 июля. Но есть определенные новшества приемной кампании 2022 года. Во-первых, в этом году не будет двух волн зачисления. Вы помните, предыдущие годы в вузы мы зачисляли в 2 волны. В этом году только 1 волна. То есть мы сначала будем зачислять целевиков, потом детей с ограниченными возможностями здоровья, потом уже на все другие категории. И таким образом мы закроем бюджетные места. Следующий момент. В прошлом и позапрошлые годы мы зачисляли абитуриентов даже без предоставления оригиналов документов. То есть если абитуриент представлял соответствующий документ о том, что оригинал документа им будет представлен именно в этот вуз и на данные направления, мы их зачисляли. В этом году только после представления оригинала документа они будут зачислены на наши программы. Следующее новшество. В этом году, согласно документам, утвержденным нашим учредителем, установлены такие формы вступительных испытаний, то есть 2 обязательных вступительных испытания, они принимаются нами в формате ЕГЭ, результатов ЕГЭ. Третье испытание по выбору. Здесь на первом этапе вуз определяется, то есть вуз выделяет или определяется с набором дисциплин. И потом еще абитуриенту тоже предоставляется возможность выбора вступительного испытания. Допустим, я привожу такой пример. Сейчас. Допустим, на направление музыка и иностранный язык по билингвальной образовательной среде. Русский язык в обязательном порядке, музыка в обязательном порядке, а третье вступительное испытание дети могут выбрать. Им предоставляется такая возможность, и они могут выбрать одно вот из этих направлений, так скажем, предметов. Это обществознание, или педагогика, или музыкальная литература. Есть еще по ряду направлений вот такая возможность у наших абитуриентов. Далее, документы дети могут подавать в традиционном формате, на Кремлевской, Высотка, все вы знаете, документы и в этом году принимаются в этом же здании. Параллельно можно подавать документы в университетской сети дистанционно, а также через госуслуги. В этом году на уровне всей Российской Федерации уделяется очень пристальное, серьезное внимание тому, чтобы в основном документы абитуриенты подавали через госуслуги. Если вы сегодня откроете страничку госуслуг, то там увидите, действительно такая возможность, она появляется, и все уже доступно нашим абитуриентам. Но и я еще раз хочу акцентировать внимание на том, что на ряд направлений, это творческого направления программы, а также на направление подготовки в области татарского языка и литературы, документы мы будем принимать до 15 июля. Чем это вызвано? Мы после 15 июля до 25 июля приблизительно будем проводить свои внутренние испытания для данных детей, которые выбирают вот эти программы. Благодарю за внимание, и если будут вопросы, я потом отвечу. Спасибо. Спасибо вам большое, Шамил Мухаммедович. Сөз сізге татар тілі әдебиеті һәм журналистика білгішлігінде білім ала тұрған студентлар турында да біраз ғана сөйлеп кетсеңіз едім. Хәерле көн. Безнең менә 2 ел рәттән бу эш алып барылды. Татар филологиясы факультетында журналистика белгечлеге өйрәтү һәм практик белемнәр бирү буенча
Сер түгел инде бүгенге көндә татар матбугатында бик зур ихтыяж татар телле журналистларга. Шул ук телевидение, шул ук радио, гәҗитләрдә бүгенге көндә татар телен камил белгән яшь журналистлар бик күп кирәк. Соңгы 2 ел эчендә бу эш алып барыла, бу эштә катнаша ТМБ телеканалында, ГТРК даган, Татмедианың редакциялары катнашында бу эш алып барыла. 2 ел рәттән без укыттык, уртача где-то 23-25 бала укый. Һәм безнең нәтиҗәләре безне бик сөендерә. Бу балаларның менә без әле беренче курсны күптән түгел еллык аттестациялар үткәрдек. Тел камиллеге буенча, журналистиканың аңлау буенча ТМБдан килгән инде безнең коллегаларыбыз, үзебез, безнең редакциялар килделәр. Балалар өмет зур балаларга, татар телле балаларга. Монда Татарстан гына балалары түгел, бөтен Россиядән килгән балалар укый. Нәрсә безне сөендерә? Төрле Россия төбәкләреннән килгән балалар татар телене камил беләләр, татар телендә журналист булырга җыеналар. Менә быел 3нче инде группа җыелачак. Без шакырабыз бөтен Россиядән татар телен белгән, татар телен яраткан, татар журналистын булырга җыенган балаларны килергә. Бу бюджет урыннары иң мөһиме. Бик зур сан, гомер күрмәгән саннар. Килегез, танышларыгызны чакырыгыз. Бүгенге көндә иң мөһиме бил уку гына түгел әле, эш эшендәге ихтыяж зур. Журналистлар безгә татар телле кирәк, көн сайын кирәк, аларны эзлибез. Һәм монда укыган балалар, мен уйлавымча, бик кирәкле кешеләр булачаклар. Монысы иң мөһим. Эш урыны буенча даган Татмедиада эш урыннары, районнарда, шәһәрләрдә эш урыннары бар. Казандагы редакцияларда кешеләр кирәк безгә. Менә шулар белән актив эш бара. Иң мөһиме инде менә хәзер яңа буын балаларның ничек килүе. Никадәр аларның телләре камил булыр, никадәр алар мәхәббәт аларның татар теленә булыр. Менә шуннан әлбәттә үмитләнәбез. Рәхмәт. Ким булса, мин шулай беренче сүз генә тагын әйтеп үтәсем килә. Иң беренче ратта мин Камил Мөхәммәтовичка һәм аның командасына рәхмәтемне җиткерәсем килә, чөнки менә бу яңа программаны ачу турында инде фикер тугач, без ара-каршы зур өстәл артына утырып, Камил Мөхәммәтович һәм аның командасы, безнең институт хезмәткәрләре уку планнарын бергәләп эшләдек. Һәм алга таба беренче көннән башлап, бүгенгә кадәр әлеге балалар белән гаҗәеп дәрәҗәдәге профессионаллар. Һәм менә Рамил Хәмитович шулай ук әле бәлки үз шигырында ул мәсьәләгә тукталыр. Балалар бик зур кызыксыну һәм зур теләк белән әлеге дәресләргә йөриләр, үзләштерәләр һәм Рамил Хәмитович инде үзенең бәясен әйтте. Әлбәттә, чебешләрне кескенне саныйлар имебез. Аларны чыгарганда тагын яңадан әйләнеп кайтырбыз, безнең фикеребезне әйтербез. Бүген көндә чынлап та бик өметле балалар килде. Без инде киләчәктә дә тагын да әзерлекле балалар килер дип көтәбез. Һәм бергә Татмедиа белән, республикабызның алдынгы әзерлекле журналистлары белән яшь буынны бергәләп әзерләү өчен дәвам итәрбез дип өметләнәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Рамил Хәмитович, югары мәктәпкә кабул итү программасы хакында да сөйләп узгызчы. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Мин Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбенә быелгы кабул итү турында гына берничә сүз әйтеп китәсем килә. Быел безгә гомумән 260 урын бүлеп бирелде. Ул 260 урынның 110 урыны ул Россия Федерациясе бюджетыннан каралган урыннар. 150-се Татарстан Республикасы максатчан укырга бүлеп бирелгән урыннар. Менә бу Россия Федерациясе бүлеп бирелгән 110 урынның 50-се бакалаврлар әзерләй торган программаларга бирелде, 60-ы магистрлар әзерләй торган программаларга. Безнең югары мәктәпнең төп миссиясе ул билгеле беренче чиратта татар телен, татар әдәбияты юнәлешендәге белгечләр әзерләү һәм теге яки бу предметларны татар телендә дә укыта алырлык укытучылар әзерләү бүгенге көндә. Менә шушы юнәлештә быел татар теле әдәбияты юнәлешендә төп 2 программа кабул итәбез. Аның беренчесе татар теле әдәбияты укытучылары хәзерләү программасы, педагогик белем бирү, татар теле әдәбияты һәм рус теле дип атала. Бу быел безнең ачылган яңа программа. Ни өчен яңа программа? Чөнки башка елларны инде 20 елга якын без татар теле әдәбиятына өстәмә белгечлек буларак инглиз теле укытучыларын алып килдек. Һәм алар шушы юнәлештә белем алып, мәктәпләргә татар теле әдәбияты һәм инглиз теле укытучылары буларак киттеләр. Ләкин менә быел беренче тапкыр без татар теле әдәбияты укытучыларын
ике телле дипломны алып чыгачаклар, аларга икенче дипломны бирдек рус теле укытучылары буларак җыябыз. Чөнки бүгенге көндә бик күп мөрәҗәгатьләр Казаннан, республика районнарыннан да бар, рус теле укытучылары җитми, шушыны исәпкә алып, шушындый программа ачтык. Әйткәнемчә, бу программага без 25 бюджет урынына кабул итәчәкбез. Бөтен тулайым бер группа. Икенче группа менә Шамил Мөхәммәтович әйтеп киткән группа, ул филология, татар теле әдәбияты һәм журналистика дигән атала торган группа. Без моны инде Татмедиа белән берлектә алып барабыз. Бүгенге көндә беренче, икенче курста укыйлар. Быел шулай ук әлеге юнәлешкә тагын 25 бюджет урынына студентлар кабул итәбез. Быелгы тагын бер яңа программа ул реклама һәм җәмгыятьчелек белән элемтәләр, копирайтинг и бренд коммуникациялар дип атала торган программа. Бу 4 еллык программа. Бүгенге көндә безнең реклама буенча татар телле белгечләр юк дәрәҗәсендә. Шуны да исәпкә алып, без татар телле дә белгечләр әзерләү өчен реклама юнәлешендә шундый программа ачырга булдык. Татарча реклама текстлары төзү, визуаль әйберләр эшләү буенча, чөнки без заманча филологлар әзерләнде, бүгенге көндә дә әзерләнә, дизайнерлар да әзерләнде, бүгенге көндә дә баралар, рәсем укытучылары да әзерләнә. Соңга күрә без бүгенге көндә 5-6 укытучыбызны укытабыз Мәскәүдә курсларда, нәкъ шушы юнәлештә укытучылар булып киләчәктә балаларга белем бирсеннәр өчен. Әйткәнемчә, быелга безнең бюджет урыннары бу юнәлешкә юк, ләкин без ел дәвамында ачык ишекләр көннәр үткәреп килдек. Шуннан белә алабыз, кергә теләк белдерүчеләр күп, барсында шушы юнәлешкә көтеп калабыз. Һәм шуны да әйтеп үтәргә кирәк, нәкъ менә шушы юнәлешкә Татарстан Республикасы 15 кеше әзерләргә заказ бирде. Алар, димәк, бу 15 кешенең укуын Татарстан Республикасы түләячәк. Һәм тагы 150 урынны заказ бирде Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы. Без инде 2018 елдан бирле билингваль һәм 2020 елдан полилингваль ике телле һәм күп телле укытучылар хәзерлибез. Теге яки бу предметларны, тарихны, физиканы, информатиканы, чит телләрне татар теле аша укытыла торган. Татар теле аша да рус теле һәм инглиз теле, шуңа күрә 3 теле дип әйтәбез. Менә быел шундый 5 программага көндезге бүлеккә 5 группа җыячакбыз. Һәр группага 25 урын. Беренче группа математика һәм инглиз теле, икенче группа башлангыч мәктәп укытучылары һәм инглиз теле, һәм өченче группа инглиз теле һәм икенче чит тел. Икенче чит тел буларак без төрек теле яки кытай телен бирәбез. Менә бу 3 юнәлеш безнең узган елда кабул ителде. Булар инде традицион юнәлешләр, программалар. Һәм быел яңа 2 программа ачтык шушы полилингваль белем бирү юнәлеше буенча. Ул рәсем сәнгате һәм чит тел дип атала. Һәм икенчесе музыка һәм чит тел. Булар икесе дә безнең яңа программалар. Бу программаларга шулай ук 25 кеше кабул итәбез. Һәм республика заказы буенча тагын 25 кешене алабыз читтән торып уку бүлегенә. Теге 125 кешене без көндезге бүлеккә алабыз һәм тагы 25 кешене читтән торып уку бүлегенә башлангыч мәктәп укытучылары һәм мәктәпкәчә тәрбиячеләр өйрәтәчәкбез. Аларны без Татарстан Республикасында урнашкан колледжларны тәмамлаган кешеләрне генә алабыз ул юнәлешкә. Һәм 6 ел читтән торып укыганнан соң алар шулай ук 2 дипломлы белгечләр булып чыгачаклар. Шул вакытта башлангыч мәктәп укытучылары да, шул вакытта мәктәпкәчә тәрбиячеләр дә. Һәм 4 программа безнең быел магистрлык программалары бар. Аның икесе нәкъ менә милли юнәлештә эшли торган магистрлык программалары. Берсе филология, тюркология дип атала. 2 еллык көндезге бүлектә филологлар, тюркологлар әзерли торган программа. Һәм икенчесе педагогик белем бирү, татар теле әдәбиятын яңа заманча технологиялар белән укыту дип атала. Шулай ук көндезге бүлек, шулай ук 15 бюджет урыныбыз бар. Тагын бер яңа программа, быел гына ачылган программа арт педагогика һәм цифрлы технологиялар дип атала. Шулай ук 15 бюджет урыны, 2 еллык программа, магистрлык программасы һәм инде безнең күп еллардан бeri эшләп килә торган программа мәктәптә һәм вузда инглиз телен укыту. Шулай ук педагогик белем бирү ул программасы ул. Анда шулай ук безнең 15 бюджет урыныбыз бар. Менә бүгенге бюджет урыннары турында кыскача шулар.
Несколько слов еще я добавлю, скажу. Когда я озвучивал контрольные цифры приема, я говорил в основном о федеральном бюджете. То есть 465 мест нам выделяет федеральный бюджет. Рамиль Хамитович говорил о заказе от Республики Татарстан. То есть те программы, которые мы реализовываем по заказу республики, это 5 программ в области педагогического образования и программа по направлению PR, они тоже получили заказ от республики. То есть 150 мест нам выделяет республика для подготовки педагогических кадров и 15 мест для подготовки специалистов в области PR и связи с общественностью. Итого получается 630 мест, которые будут финансироваться из бюджета Российской Федерации и из бюджета Республики Татарстан. Спасибо большое за пояснение. Да, и еще один момент, на который тоже хотелось бы обратить внимание. Те ребята, которые поступят на программы, финансируемые из республиканского бюджета, это программы, где мы готовим будущих учителей для работы в билингвальных и полингвальных образовательных организациях, они будут получать стипендии в размере 15 тысяч рублей. Это студенты, которые будут обучаться в очном формате и по итогам, по результатам сессии будут иметь оценки 4 и 5. Неплохая стипендия, надо сказать. Данис Әфәнде, сөз сезгә. Татарстаннан читтә яшәүче яшьләрдә бүгенге көндә әлеге юнәлешләргә укырга керә ала, аларның саны күпме һәм чыннан да менә иң күп кызыксынучылар, укырга килүчеләр кайсы төбәкләрне атап уза аласызмы? Әлбәттә, татар дөньясы ул Татарстан белән генә шикләнми. Бүгенге көндә безнең Татарстаннан читтә яшәүче менә Бөтендөня татар конгрессы канаты астында эшләп килүче татар оешмаларыннан менә әлеге белгечләргә ихтыяҗны белдерүчеләр шактый. Моңа кадәр әгәр дә без әлбәттә үзебезнең максатчан уку рәвештендә безнең читтәге Татарстаннан читтә татар мәктәпләрен яисә татар теле туган тел буларак укыткан мәктәпләрне тәмамлаган без абитуриентларыбызны, укучыларыбызны укырга максатчан рәвештә кертә идек. Ләкин менә бу би һәм полилингваль белгечлек буенча педагогик кадрларны әзерләү мәсьәләсендә безнең ул Татарстан ишемендә һәм шушы стипендия мәсьәләсе белән ул Татарстаннан килгән балалар өчен генә булган булса, менә быел менә мин айрым рәхмәтләрне җиткерәсем килә безнең менә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтына без бу мәсьәләне бергә күтәрдек. Һәм март аендагы булган Бөтен Россия татар авыллар эшмәкәрләре җыенында безнең татар оешмалары вәкилләре тарафыннан мондый мөрәҗәгать президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка да җиткерелде. Һәм аның уңай карары белән һәм Мәгариф һәм фән министрлыгына, Казан Федераль университетына биргән күрсәтмәсе нигезендә менә хәзер без Бөтендөня татар конгрессы айрым менә Татарстаннан читтә яшәүче безнең татар балалары өчен сүз бара. Татар балалары, мин Бөтендөня татар конгрессының вәкиле буларак бу сүзне әйтә алам. Безнең татар мәктәпләрен һәм гомумән әгәр дә сан ягыннан килгән вакытта менә ихтыяҗга безнең 1081 уку йортында туган тел, татар теле туган тел буларак укытыла ФГО стандартлары нигезендә дә. Һәм менә әлеге мәктәпләрне тәкъмин итү өчен белгечлекләр белән без менә быел шундый безгә мөмкинчелек туды. Һәм менә биредә Радифкач Рамиль Хамитович та саннарны инде алар әйттеләр. Әлбәттә без алар арасында да билгеле бер теләк белдерүчеләр өчен генә түгел, алар арасында да аерым бер конкурс уздырылачак. Һәм инде әлбәттә шушы ихтыяҗны ябу мәсьәләсе яшерен батырын түгел. Бездә шактый гына татар оешмалары мөрәҗәгать итәләр, укытучы әзерләп җибәрегез инде, укытырга кеше кирәк бүгенге көндә дип. Барлык төбәкләрне, барлык татар мәктәпләрен без алай тәкъмин итеп битереп булмый. Шуңа күрә без шундый таләп куябыз. Сез үзегездә тәрбияләгән балагызны Казанда, Казанның менә Казан Федераль университетында укытып һәм максатчан рәвештә, чөнки аларның бик күбесе инде Казанда калу мөмкинчелегенә ия була идеме, хәтле без инде хәзер максатчан уку рәвешендә, чөнки ул аерым бер стипендия белән дә без шушы уку йортларына кайтырлык итеп һәм укытырлык дәрәҗәдәге менә шундый шартлар
куеп, менә шул программада эшлибез. Әлбәттә, икенче белгечлеге дә бар, һәм бүгенге көндә бик заманча, кирәкле белгечлек, копирайтинг һәм гомумән җәмәгатьчелек белән элемтә һәм реклама мәсьәләсе. Ул да бүгенге көндә актуаль, чөнки татар оешмаларында эшли торган һәм татар үзәкләрендә, иҗтимагый үзәкләрдә эшли торган белгечлекләргә бик туры килә торган бу мәсьәлә, һәм монда шулай ук бу татар журналистикасы мәсьәләсен Татарстан күләмендә генә түгел, гомумән Татарстаннан да читтә булган татар матбугаты турында сүз алып барыла. Шуңа менә без инде быелдан ук менә бу ике мәсьәләне дә максатчан рәвештә алып, һәм безнең былай ук менә июнь азагында безнең съездыбыз узачак, Мәгариф һәм фән министрлыгы уздыра торган татар теле әдәбияты укытучыларының, милли мәктәпләрнең җитәкчеләре, директорлары узатырган менә әлеге мәсьәләне без көн тәртибенә анда да куелдык. Бүгенге көндә ул чыннан да бик актуаль мәсьәлә. Ма хәтле әлбәттә без татар тарихына бәйле аерым белгечлек төрки телләргә өйрәнү буенча аерым максатчан рәвештә уку мәсьәләсен күтәрдек, ул безнең уңай хәл ителде. Ләкин менә быелдан ук шушы Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов тарафыннан бирелә торган шушы саннарга Татарстанны гына түгел, Татарстаннан читтә яшәүче безнең милләттәшләребезгә, балаларыбызга укырга мөмкинчелек бирү, әлбәттә, һәм аның уңай хәл ителүе, һәм шул вакытта мин әйтәм, бала өчен генә түгел, гомумән безнең әгәр дә менә 80-га якын төбәктә безнең бүгенге көндә татар оешмалары эшләп килә икән, алар һәр даим үзләре дә шушы мөрәҗәгать белән чыга. Һәм конкурс нигезендә без әлбәттә аларны максатчан рәвештә бу белгечлекләрдә укыту мәсьәләсе, ул бер мәсьәләне ябачак, ма хәтле без әгәр дә укытучыларны әзерлек курсларында яисә бу безнең Мәгарифне үстерү институтында аерым белгечлекләрне әзерләү мәсьәләсе торган булса, хәзер без максатчан рәвештә шушы бакалавриатка һәм магистратура программаларына укыту мәсьәләсе куелды. Шуңа Рәдифкач, бу сезнең белән бергә эшләнгән безнең уртак проектыбыз, аерым бер юнәлеш буларак, ул максатчан рәвештә бүгенге көндә үк инде мөрәҗәгатьләр бар, шактый, чөнки безнең чынлыкта да шушы абитуриентларны укып бетереп Казанда калу мәсьәләсе түгел, инде кайтканнан соң да укытырлык. Менә Шамил Мөхәммәтович әйткәнчә, әле ул укыту гына түгел бит, әле алга таба эш мәсьәләсе дә бар. Бүгенге көндә татар мәктәпләрендә, милли мәктәпләребездә әлбәттә барлык предметларны ана телендә укыту мәсьәләсе түгел. Монда яссылыгыннан гына чыгып түгел, гомумән ФГО стандартларын нигезендә укыткан мәктәпләр өчен дә, әле безнең татар оешмалары каршысында безнең аерым бер курслар, татар телен укытулар бар, факультатив дәрәҗәдә бар. Менә барлык шушы ихтияҗны ябу өчен бу бик зур бүгенге көндә мөмкинчелек. Мы очень признательны руководству нашей республики во главе с президентом республики Рустамом Нургалиевичем Миңнехановым, Всемирному конгрессу татар за те решения, которые недавно были приняты в этом направлении в части подготовки по целевому заказу для регионов Российской Федерации. Мы давно работу ведем, но те решения, которые были приняты буквально недавно, мне кажется, они помогут нам в части снятия многих проблем в регионах Российской Федерации. На 5 программ педобразования и на программу пиара и связи с общественностью мы будем принимать в том числе и выпускников из регионов Российской Федерации. Они на бесплатной основе будут обучаться, и мы надеемся на то, что после завершения учебы они приедут к себе, вернутся к себе на родину и будут уже осуществлять свою профессиональную деятельность. Я еще раз хочу озвучить те программы, на которые мы в этом году будем осуществлять набор совместно со Всемирным конгрессом татар. 5 программ в области педагогического образования. Это изобразительное искусство и английский язык, иностранный и второй иностранный язык, математика и иностранный язык, музыка и иностранный язык, начальное образование и иностранный язык. А также мы еще на заочную форму обучения принимаем на направление начальное образование и дошкольное образование в билингвальной образовательной среде. Еще одна программа
реклама и связи с общественностью, копирайтинг и бренд-коммуникации. На первые 5 программ у нас 25 бюджетных мест, по 25 бюджетных мест. На программу реклама и связи с общественностью, копирайтинг и бренд-коммуникации мы получили заказ на подготовку 15 молодых специалистов. Спасибо. Благодарю вас, уважаемые коллеги. Давайте перейдем к вашим вопросам. Hürmetli коллегаларыбыз, эгерде суроолорубуз болсо, рахмет этип. Менин ушундай бир суроо бар. Шеттен келген татар студентлар яңадан кайтып эшлейлер дедигиз быйылдан. Алар нече ел дәвамында үз җирекләрендә эшләргә тиеш булачаклар? Biz инде таләпне кимендә 3 ел дип куябыз, чөнки 3 елда барыбер ул 3 яисә 5, шул вакыт аралыгында инде ул гаиләсен корып, тернәкләнеп, шунда үзенең эшен яратып, аңлау дәрәҗәсендә максатчан рәвештә шушы эшне башкарыр дигән ният белән. Өметтә. Әйе. Рәхмәт. Шул вакытта мин тагын истәп үтәсем килә. Менә инде хәзер дә ул максатчан программаларга кабул итү бара безнең Татарстанда. Балалар бакалавриат программаларын үзләштергәннән соң, диплом алганнан соң, магистратура программасына керергә мөмкиннәр. Магистратураны тәмамлагач, аспирантурага кереп укуларын дәвам итәргә мөмкиннәр. Ягъни бакалавриат программасын тәмамладым да, мин инде хәзер кайтып Россиянең башка төбәгенәме, я булмаса Татарстанның кайсы районынамы эшкә керешергә тиеш дигән сүз түгел. Әгәр дә бала бүгенге көндә шушы дәрәҗәдәге диплом белән канәгать икән, ул кайта эшли, урнаша. Әгәр дә аның теләге бар икән магистратура программасын үзләштерергә, аспирантура программасына керергә, монда бер нинди дә чикләүләр юк. Менә шушындый бик үзенчәлекле программа. Шул ук вакытта әгәр дә алар үзләренең гомумән тормышларын фән юлы белән дәвам итәселәре килә икән, шулай ук аспирантурада да укырга керү мөмкинчелеге бар. Һәм без инде әлбәттә аларга менә кайту таләбен куймыйбыз андый очракта. Алар монда калу мөмкинчелеге дә бар. Аңлашылды, рәхмәт. Бер сорау бар Татар-информ. Монда тирән иштәлекле сөйләшү булды, шуңа күрә сораулар да әзер. Ләкин минем сорауларым калды. Менә БДИ еге биремнәре белән генә керергә мөмкинме? Яисә яңадан өстәмә сынаулар үтәселәме студентларга? Безнең берничә юнәлеш бар, аларга без өстәмә экзаменнарда куйдык. Мәсәлән, татар теле әдәбияты укытучылары булачак. Татар теле әдәбияты һәм рус теле әдәбияты. Менә анда укырга керү өчен 2 еге нәтиҗәсе кирәк. Рус теле һәм җәмгыять белеме, һәм өченчесе алар монда килеп бирәләр татар теленнән имтихан. Икенче юнәлеш филология, татар теле әдәбияты һәм журналистика. Анда шулай ук студентлар егылар бирәләр, анда рус теленнән алып кирергә тиешләр еге. Һәм тагын бер егыны сойлап алып бирергә мөмкиннәр, яки русская литература, яки обществознание, яки иностранный язык, шуларның өчесенең берсен. Һәм өченче сынау безнең шулай ук татар теленнән буланды. Монда килеп институтта яки дистанционда бирергә була, татар теленнән имтихан бирәләр. Һәм менә бу полилингваль юнәлешләрдән 5 юнәлеш көндезге бүлектә дип әйттек, аның икесе музыка һәм иностранный язык, изо һәм иностранный язык дигән юнәлешләргә керү өчен безнең шулай ук эчке имтиханнар бар. Музыка һәм иностранный языкта монда килеп бирәләр музыкадан имтиханны, һәм рәсем һәм чит телдә рәсемнән монда килеп имтихан бирәләр. Бу безнең үзебез ала торган имтиханнар. Ул нинди форматта үтә имтихан? Тестмы? Татар теленнән имтиханнар тест форматында үтә. Музыка һәм рәсем инде аңлашыла. Алар музыкаль инструментта, уен коралында уйнарга тиеш балалар, җырлап бирергә тиешләр һәм тагын рәсем ясыйлар, рәсем юнәлеше буенча укырга керүчеләр. Если позволите, если у нас время есть, я бы еще несколько слов сказал в целом об институте, в целях экономии. Я сегодня говорил в основном только о приеме на направление Высшей школы национальной культуры и образования. Я думаю, присутствующие журналисты и родители, абитуриенты знают о том, что в нашем институте функционирует 3 высшие школы.
Первая высшая школа национальной культуры и образования имени Габдуллы Тукая. Сегодня мы в основном говорили о приеме на программы, реализуемые вот в этой высшей школе. У нас еще функционируют две высшие школы. Высшая школа русской и зарубежной филологии имени Льва Толстого, где мы готовим специалистов в области иностранных языков, а также в области зарубежной филологии. Следующая высшая школа называется Высшая школа русского языка и межкультурной коммуникации имени Бадояна Дакуртена, где мы готовим специалистов в области русского языка. В последние годы ситуация вот так складывается, очень большой спрос, очень большим спросом пользуются выпускники, окончившие вуз по направлению русский язык. И по просьбе родителей, абитуриентов мы открываем новые программы, в том числе и вот по этому направлению. У нас очень большой набор осуществляется на программы «Русский язык как иностранный». Если в целом взять контингент наших студентов института, всего обучается около 5000 студентов в институте. Из них 1/3 – это студенты-иностранцы, которые изучают русский язык как иностранный и осваивают данные программы. У нас обучаются представители порядка 30 стран, и они сегодня, уже получив диплом, возвращаются в свои страны, успешно работают в данном направлении. Кроме того, при институте функционируют центры дополнительного образования, где ребятам тоже предоставляется возможность получения уже дополнительной квалификации, дополнительных компетенций, дополнительного диплома. По профилям подготовки специалистов мы реализовываем еще и программы дополнительного образования. Они тоже сегодня пользуются большим спросом. В части самореализации в институте также созданы все необходимые условия. Ребята с удовольствием работают над собой. У нас есть и молодежный театр, у нас функционируют десятки творческих групп, а также работают кружки научные, поэтому на все спросы, запросы у нас имеются соответствующие программы, проекты, где ребята тоже с удовольствием занимаются. Спасибо. Спасибо вам большое. Коллеги, у вас еще остались вопросы? Как я понимаю, были довольно-таки исчерпывающие ответы. И последний только от меня вопрос. На направлении журналистики в среднем какой конкурс? Ну, по опыту предыдущих 2 лет. Элекке елларда безнең инде төрлечә алдаганда 20 генә кеше, 15 генә кеше алган елларда булды. Узган 25 кеше алдык, быел да 25 кеше. Узган ел гаризалар буенча карасак, бер урынга 4 кеше иде. 100ләп кеше гариза биргән иде шул 25 урынга. Demek yakınca конкурс 4-5 кеше. Абитуриентам, желающим поступить в Казанский федеральный университет, значит, от вас ждут заявления в ближайшее время до какого числа еще раз? Да, с сегодняшнего дня до 25 июня мы принимаем, до 25 июля мы принимаем документы от абитуриентов, с 20 июня по 25 июля. Это главным образом на те направления, где мы принимаем по результатам единого государственного экзамена. На ряд направлений, о которых Рамиль Хамитович говорил, мы документы принимаем только до 15 июля. Это направление в области татарского языка и литературы, музыки и изобразительного искусства, ибо там еще предстоят внутренние испытания. Мы ждем нашу креативную, подготовленную творческую молодежь. И, как показывает опыт предыдущих лет, те, кто хотя бы один раз бывает у нас в нашем здании, в корпусах нашего Казанского федерального университета, они обычно надолго задерживаются у нас,
ибо после программы бакалавриата мы им предлагаем еще программы магистратуры, аспирантуры. У нас есть соответствующие диссертационные советы, то есть можно потом защитить и кандидатскую, докторскую диссертацию. Или же те, кто после завершения трудоустраиваются, они к нам возвращаются уже на программы дополнительного образования. Мы ждем нашу молодежь и надеемся на то, что год для нас, для всех нас станет успешным. Бекзур рахмет, біздің университетіміздің программаларыбызына сайлаған яшьләрне үзебездә көтеп калабыз. Безнең уку йортында, безнең бинада, минем дә үзебезнең филология һәм мәдәниятларга багланышлар институтының директоры буларак аерым шул институтка һәм шул бинага басым ясыйм. Бездә булган кешеләр, гадәттә бер мәртәбә булган кешеләр, алар инде кабат-кабат безгә әйләнеп кайталар һәм без алар белән бик озак еллар буе бергә эшлибез, хезмәттәшлек итәбез. Бик зур рәхмәт барлык спикерларга, сезгә хөрмәтле коллегалар, хәерле имин уңышлы көннәр теләп калам. Сау булыгыз.